Татар дәүләт әкият Кушак театрында Татарстан Республикасы дәүләт совет рәисе урынбасары Марат Әхмәтов катнашында Салават көпере журналының YouTube проектларын тәкъдим иттеләр. Татмедиа акционер җәмгыяте Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татмедиа Junior проектын тормышка ашыра. Максатлары үсеп килүче буынны ана телебезгә өйрәтү, проект кысаларында балалар өчен YouTube каналда татар телендә төрле аудитория өчен видеолар һәм мультимедиа проектлар әзерләнә. Хәзер татар телендә шундый 10ннан артык проект эшли. Бәйрәмне күңелле Әлифба проекты геройлары Камал театр артисты Алмаз Гәрәев, кызы Зөбәйдә һәм әкият геройлары белән бергәләп алып барды. Кунаклар салаватиклар белән күңел ачты. Хәзерге балалар кызганычка каршы телевизор карамыйлар, гәҗит укымыйлар, радио тыңламыйлар. Нишләргә алар белән? Һәм тәкъдим иттем, әгәр сез мөмкинлек булса, булыштагыз. Biz hozirgi bolalar uchun tatar tilida, internetda, YouTube'da, sotsial sitelarda tatar muhitin bo'lishi kerak degan taqdim bilan chiqqan. Bizning tilimiz bek motor. Ул boy til, nafis til. Ул dunyodagi eng darajali 14 tildan birisi. Garchi endi planetamizda minglagan turli millat xalqi yashasa da, mana aydangizlar birgalab sizning bilan shu izgi niyatda tilimizga tradisiyalarımız özümüzün kileşərimizə matur xizmət edirlər. Bizning kileşərimiz menə bu balalar, həm bizim də alarğanda türlü şaralar bilan onların көңеленә үтеп тә керерлек, həm көңеленә сеңеп тә калырлык, həm ömür буе үзенең күңелендә шушалыкны йөртерлек. Без аларга матур тапшырулар, әйтемнәр, биремнәр, әдәбият, башка сәнгать әсәрләре белән аларны көн сайын тәэмин итеп тулыландырып торырга тиеш булабыз.